Парадные расчеты! Равняйсь! Смирно! Здравствуйте, товарищи воины и балтасинцы! Поздравляю вас с 76-й годовщиной Великой Победы! Равнение на середину! Товарищ глава района, парадные расчеты в составе военнослужащих 28-й зенитно-ракетной бригады, учащихся школ района, общественных организаций, ветеранов военной службы и боевых действий для прохождения торжественного марша в честь 76-й годовщины Великой Победы построены военный комиссар подполковник Валиев. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с Днем Победы! Вольно! Вольно! Направо! На исходный рубеж! Шагом! Марш! Büyük izgi beyrem 9-cı may. Көңілі де біраз мұң суда. Қойтқаннарын олам құшағыма, қойтмағанын көңіл yoqsына. Изге ола бүгін ватаныбыз, шаулап өткен күреш yılларын. Данлы, зурлы һәм хөрмәтле, қорқу білмәс батыр улларын. Матурлығы үшін бу көннәрнең кемнәр генә корбан булмаган. Исемнәрен тарих безгә үзә, саклап килә ерак еллардан. Саргаешкан солдат рәсемнәре, изге яткыр татар өендә. Илен яклап утка кергәннәрнең урыны һәр чак илнең түрендә. Ватан өчен шәһид иткәннәрне изге алыйк бүген иң элек. Илен данга күмгәннәрнең исеме, ил хәтере кебек мәңгелек. Күршеләр, нихәлләрдә? Йоклап кала күрмәгез. Тамакларны эшләтеп алырга әйрән алырга онытмагыз. Кичәдә кояш бик нык кыздырды. Алды! Әйдәгез. Узганабыз әмәгать.
Hayırlı saatte bulsun. Allah'a tapşırdık hadi kızlar. Aynınız işlep alıp duruşun. Solay solay. Obaylar, abaylar, üşütmey kalmağız. Rayondan haber kelgen. Kolxoz reisi barlıq kişilerge kelseler onunla jeylerga koştu. Bulğan nerse bulğan. Ye Xudo. Köpek күнде сирәккә шом салып шан кагалар. Авылда бер хәл булганмы әллә? Pişer üstü kızgan şağında kalıp dışından ayırıp ırşı vermeseler, bitkendir vakit. Aytmasam da bir şey Avuldaşlar, qadrli tuğanlar. Sizning yanга qaygılı xabar bilan keldim. Qahar suqqan Yavuz Nemis deganlari bizning elga qarshi sug'ish boshlagan. Ertagadan avulning barliq er-yigitlarin sug'ishga azatu boshlanacak. Yo'l qapchiqlaringizni, kerak-yaroqlaringizni borlab qo'yinglar. Nıq bo'ling'iz avuldaşlar. Bir necha oy ishinde biz ul Yavuz düşmanını quvib taratacakmiz. Ko'rarsiz, urib, jiyu boshlangancha aylanib da qaytarmiz. Dürüst eytesi. Bizning şirge ayak basqanға үкінешек әлі ол неміз деген мәлғун. Bek dürüst aydasınız. Bek dürüst. Bir koyada jibermeyim. Yolguz başım birsinden birisi kichkina dört balani men nechik tuyundirayım. Qayg'irma Anisi. Meni aytdi dersin. Bolalar meni sog'indirga da kirmayacaklar. Degan shaylanib qaytirman. Ulum, Ahmad. Ulkan bola bo'laroq, sen anining eng zo'r yordamchisi. Men senga ishonaman. Eti, men surbitince kızın otansa sınıfka okurga baram. Iptaşlar, zinhar tinchlaning'iz. Aytdim bek. Sug'ish uzoqqa bormas. Bek tezdan avlimiz ilikka shagirlab turdi. Sug'ish. Nindi og'ir. Qahrli. Shumli so'z bu. Qora bulutda yopirilib, uyirmada irilib er-yigitlarni avuldan, siyinishli kundan, yaqinlari qishog'indan yilqi, qubarib, shiqli ertadan o't ishini olib ketdi. Sug'ish ul jimiruvchi, ko'z yoshlari to'ktiruvchi, milyonlagan kishining umrini uzuvchi, ko'pmi bolalarning baxtli bo'lashag'ini Yavuzlarcha qo'l suzuvchi. O'zi ortidan jimirilgan shaharlar, yonib kulga aylangan ovullar, qora ko'mirga avrilgan bog'chalar qoldiruvchi. Qaytam dimde
Вәгъдәсезлек кайтып булмый шул гел, туган якының офыгында һәр көн рәшә булып, бирәшә булып минем күңел. Рәшә булып, бирәшә булып минем күңел. Мин генә улы кайтам димдә, вәгъдәсезлек кайтып булмый шул гел, туган якының офыгында һәр көн рәшә булып, бирәшә булып минем күңел. Рәшә булып, бирәшә булып минем Әти диеп әйтергә тилмергән ятим балалар, әтисез үсү күпләрнең бәгыренә төшкән. Сугыш бик иртә олыгайта балаларны. Итеккә олтан салырга да, кибән куярга да, сука-сукаларга да өйрәтә. Билдән карга батып урман кисәләр, саламында өяләр, сабан да сөрәләр аларның ныгымаган яшь куллары. Нинди генә авырлыклар күрмәсеннәр, алар күңелендә өмет сүнмәде. Җиңү өмете. Һәр бала әтисенең җиңеп кайтачагына, яңадан әти кайгыртуын тоярга өметләнде. Әхмәт, әйдә урамга чык. Әниләр кайтканчы бераз гына булса да уйнап алыйк. Уйнарга вакыт югылган беләсең бит инде. Әни көне буе колхоз эшендә. Өйдәге бөтен эш минем өстә. Әйдә инде, безне уйнаганны әниң күрми бит. Ярамый. Мин әтием сугышка киткәндә әнине тыңларга, аңа булыша сүз бирдем. Тик менә әтигә генә булыша алмыйм. Менә хәзер сугышка барып әтигә булышырга иде. Бергә душманнарны тизрәк җиңәр идек. Сугышка барсаң, мине дә үзем белән ал әле. Әтине бик сагынды. Хыял. Гаилә ятим. Әниләр тол балалар әтисез. Пар канатсыз. Минем дә әтием булса иде дигән җан әрнеткеч сүзләрне йөзәр. Меңәрчә тапкыр әйткәннәрдер. Буразналар арасында үскән 41-нче ел балалары. Büyük Vatan Soğuşu yıllarında yerleri,
Сөйген ярларын сугышка узатып калган хатын-кызларның фидакар хезмәте фронттагы батырлыкка тиң. Дәһшәтле сугыш елларында иң батыр сугышчыга дип кич утырып күз нурын кушып, кулъяулыклар, тәмәке янчыклары шиккән назлы кызларның да жылы оек башлар бәйләп заткан әбиләребезнең дә җәен кулларыннан урак чалгы төшмәгән. Кышын тракторын, атын иярләгән, игеннәрне шәшкән, үстергән, урган, заводларда, фабрикаларда туна төне корал куйган апаларның да сугышка керткән ярдәме әйтеп бетергесез күп. На заре ты ходил по росе утром ранним, ветер странствий сбивал тебя с ног. Был как солнце чужой, когда ранен, и не знал всех значений дорог, и не знал, что путь так далек. А дорога вела от порога, шелковистой была, а порою была словно зверь. И ломалась и гнулась дорога, и кричала мне эхо: не верь в тишину, ты эту не верь. А зори здесь тихие-тихие, винтами туманов покрытые, озера багрянцем горят. А зори здесь тихие-тихие, как яблони соком налитые, и солнце, как в лапах шмеля. А ты знал, нелегко пробираться в тумане, чуть оступишься, и можно упасть. Нужно верить, любить, жить по правде, чтоб любила любимая, чтоб она тебя дождалась. Ничего не ищи, не смотри в этой жизни, это в сердце все есть у тебя. Озарит твою верность от жизни эта утренняя заря. Ведь на то она и заря. А зори здесь тихие-тихие, винтами туманов покрытые, озера багрянцем горят. А зори здесь тихие-тихие, как яблони соком налитые, и солнце, как в лапах шмеля. Солдат хатыннары, аларның тормышлары михнәтле, тамаклары ачлы туклы, күңелләре тулы сагыну иде. Эшенә, ачлыгына түзәр идең дә, хатыннарны тол, бала-чагаларны ятим итеп, авылга туктаусыз кара пишәтле кәгазьләр агылды. Менә шулай авырлыкларны җиңә-җиңә, сыгылсалар да сынмыйча, җиңү көнен якынайттылар алар. Ниһаять сугыш тәмам, тозлы күз яшьләренә йотылып көткән җиңү даны. Җиңү кемгәдер шатлык, сөенеч яше алып килде. Тик кемгәдер кайгы, хәсрәт яше.
Шатлык катыш, кайгы яше. Жиңу көне. Ул безнең халыкның йөрәгенә уеп язылган. Кан белән, жан белән, җыр белән. Тыныч кына сызлык таңнар ата, имин көннәр юрап дөньяга. Яраларда төзәлделәр кебек, язлар булып кояш елмая. Тик хәтер бар, хәтер ул мәңгелек, яшәүдә ул хәтер сугышта. Кулларымны йөрәгемә куеп, мин юк диям сугышка. Тик хәтер бар, хәтер ул мәңгелек, яшәүдә ул хәтер сугышта. Кулларымны йөрәгемә куеп, мин юк диям сугышка. Шартлау тавышлары ишеткән юк, бәйрәм сайын ата салютлар. Атышларда безне урап узды, күргәзмәдә генә калдылар. Хәтер бар, хәтер тере һәйкәл, онытмагыз аны ялгышта. Хәтеремне сүнмәс маяк итеп, мин юк диям сугышка. Хәтер бар, хәтер тере һәйкәл, онытмагыз аны ялгышта. Хәтеремне сүнмәс маяк итеп, мин юк диям сугышка. Илебездә гел тынычлык булсын, урап узсын афәт кайгылар. Әтиләрсез ятим үсмәсеннәр, тик бәхетле булсын сабыйлар. Сугыш калсын хәтерләрдә генә, коелмасын кайнар ялгышта. Кайтмый калганнарга дуга итеп, мин юк диям сугышка. Сугыш калсын хәтерләрдә генә, коелмасын кайнар ялгышта. Кайтмый калганнарга дуга итеп, мин юк диям сугышка. Мин юк диям сугышка. Мин юк диям сугышка. Büyük җиңүгә 76 ел тулса да, көлгә үрелгән шәһәрләр һәм авыллар, җимерелгән халык хуҗалыгы, халык көче һәм рухы белән тудырылган һәм сугыш утында юкка чыгарылган бәхәссез һәйкәлләр турында. Сугыш еллары авырлыгын иңнәрендә күтәргән тылда эшләүчеләр хакында. Югалтуның иң зурысы миллионлаган кеше гомерләре. Бөек ватан сугыш ялкынында курылган гомерләр хакында онытырга безгә ярамый. Бөек җиңү көне барлык буыннарны берләштерүче бөтен халык бәйрәме. Милләтебез горурлыгы һәм бердәмлеге көне ул. Һәр халык, һәр ил тарихында гасырлар үтсә дә онытылмый торган вакыйгалар бар. Безнең өчен бу зур югалтулар бәрабәренә яулаган җиңү көне. Хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар, Бөек җиңүнең 76 еллыгы уңаеннан ветераннарыбызны тәбрикләү һәм тантаналы митингны ачу өчен сүз Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшит улы Нотфуллинга бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары, хөрмәтле Балтачлыбыз кунаклары, хөрмәтле Балтачлылар. Бүген һәр кем өчен зур бәйрәм
ұлы тантана. Халқымыздың теңдерсіз батырлығы, сабырлығы һәм искиткіш ихтияр күші бехисап құрбандар бәрабәріне яуланған бүйік жеңу күні. Район советі, район башқарма комитеті һәм шәхсән үз исемімнен шын мағынасында бүтін халық бәйрәме болған бүйік жеңуінің 76 еллығы білән ихлас көңілден ойнар құтлыйм. Һәр кемгә бәхет, ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, озын гомер һәм иминлек телим. Бүген һәрбер райондашыбыз ватаныбыз елеге һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән җиңүчеләрнең фидакарлыгы һәм батырлыгына баш ия. Аяусыз һәм мәкерле дошманның һөҗүменә дучар булган халкыбызга бу сугышның никадәр бәла каза, санап бетергесез югалтулар алып килүен сөйләп аңлату мөмкин түгел. Хәлак булган дистәләрчә миллион кеше, җимерелгән шәһәр һәм авыллар, ятимнәр белән тулган балалар йортлары, гарипләр тулы урамнар һәм вокзаллар, коллыкка алып кителгән һәм үлем лагерьләрен узган меңнәрчә ватандашларыбыз. Илебезгә үз азатлыгы һәм бәйсезлеге өчен әнә шул кадәр корбаннар бирергә туры килде. Безнең аларны онытырга бернинди хакыбыз юк. Фәкать Татарстаннан гына бу сугышка 700 меңнән артык кеше киткән. Алар арасында 11,200-дән күбрәге балтачлылар. Яуга киткән якташларыбызның яртысыннан артыграгы батырларча хәлак булып, чит җирләрдә күмелеп калган. Ә күпләрнең каберләре бүген дә билгесез. Туган җиргә ишансау әйләнеп кайта алган ветераннарыбызның да нибары 8-і генә бийек җиңүнең 76-нчы итәсен хәерле исәнлектә каршы ала. Балташ җире илгә батыр йөрәкле, көчле рухлы ир-егетләр һәм хатын-кызлар үстерде. Советлар Союзы геройлары Хафиз Сабиров, Василий Булатов, Бакый Рахимов, Хабибулла Ибрахимов, Гайфетдин Гыйлметдинов, Габдулла Гарифуллин безнең корылыгыбыз. Районыбыздан 117 хатын-кыз фронтка китеп, ирләрчә кыюлык белән дошманга каршы сугышып, шын батырлык үрнәкләре күрсәттеләр. 7 меңгә якын райондашыбызның орден медальләр белән бүләкләнүе тагын бер мәртәбә балтачларның фронттагы тәвәккәллеге, җиңүгә омтылышы, туган җиргә шексез мәхәббәте турында сөйли. Сугыш чигенең авырлыгын үз җилкәләрендә күтәргән һәм башларыннан кичергән райондашларыбызга мең рәхмәт. Тылда калганнарга да михнәтле тормышның һәр көне үзе зур батырлык булган. Авылда фронт өчен күз яшы һәм ачы тир белән сугарылган икмәк үстерү, азык-төлек җитештерү, шәһәрләрдә сугыш кораллары җитештерү, фронттагыларга җылы кием салым хәстәрләү, булар барысы да фидакар хатын-кызларыбыз, яшь үсмерләребез, әби-бабайларыбыз җилкәсенә төшкән. Үзләре ачлы-туклы яшәп тә тиңдәшсез хезмәт куйган тыл ветераннарының һәйкәл куярлык. Хөрмәтле ветераннар, еллар узган саен котышкыч сугыш калдырган хатирәләрдән еракташа барабыз. Инде сугыш турында сүз сөйләгәннәрдән генә ишетеп белүче яңа яшь буын үсеп җитте. Сезнең олы тормыш тәҗрибәгез, туган илебезгә һәм халкыбызга шиксез мәхәббәтегез, батырлыгыгыз үрнәгендә генә без әхлаклы яшь буын тәрбияли алачакбыз. Җиңү көнен якынайту, фашизмны тормар итү өчен гомерләрендә кызганмыйча, армий, талмый көрәшкән сугышчыларыбызның батырлыгы, рухи ныклыгы алдында баш иябез. Улы хөрмәт сезгә, сугыш һәм тыл ветераннары, хәлак булганнарга мәңгелек дан. Сезне барыбыз өчен дә изге һәм кадерле булган бик җиңү көне белән кабаттан, ихластан котлыйм. Илебезнең бәйсезлеге һәм азатлыгы өчен хәлак булган ватандашларыбыз истәлеген мәңгеләштерү хакына игелекле гамәлләр кылу юлында барыбызга да уңышлар һәм иминлек телим. Туган җиребез башка бер кайчанда сугыш афатын күрмәсен.
хатыннар һәм әниләрнең, балаларның кайгы-хәсрәттән күңеле сызмасын. Ватаныбыз геройлар васыят иткәнчә хөрлектә һәм тынычлыкта яшәсен. Җиңү бәйрәме мүбәрәк булсын, кадерле дуслар. Ил азатлыгы өчен көрәшкән фронт һәм тыл ветераннарын тәбрикләү өчен сүзне олуг кунагыбыз Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Камил Әсхәт улы Нугаевка бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары, хөрмәтле ватандашлар, хөрмәтле Рамил Рәшит улы, дуслар, кунаклар, бүген безнең илебезнең барлык пичмакларында шушындый менә матур бәйрәмнәр оештырылган. Мәскәүдән алып, Казаннан алып, барлык шәһәрләрдә, барлык авылларда бик матур бәйрәм үтә. Менә монда чыгыш ясадылар, бик матур. Рөхсәт итегез, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән, барлык депутатлар исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән шушы зур бәйрәм белән, бөек җиңүнең 76 еллыгы белән сезне котларга һәм исәнлек, саулык, тыныч тормыш теләргә. Кешелек тарихында булган сугышларның иң авыры, иң күп югалтулы шушы бөек ватан сугышы. Иң күп югалтуны безнең ил СССР да булган. 26 миллионнан артык халык шушы сугышта һәлак булган. Гитлер фашистлары Мәскәүгә, Ленинградка, Сталинградка хәтле килеп җитәр. Әмма ләкин безнең тырыш батыр солдатларыбыз, тырыш батыр тыр эшчәнләре, әби бабайлар, балалар эшчәнлеге аркасында без 8 май көнне шушы Гитлерның Берлинында нокта куябыз һәм 9 май көне инде 45 елдан бирле шушындый зур бәйрәм итеп үтәрелә. Бөек ватан сугышына Татарстаннан 700 меңнән артык кеше фронтка китә. Шуның яртысы һәлак булып кала. 200 меңнән артык безнең якташларыбыз орден, медальләр белән бүләкләнә. 225-се Советлар Союзы герое исемен, 48-се Дан орденының тулы кавалерлары була. 10 меңнән артык хатын-кызлар фронтка китә. Татар халкы үзегенә 176 Советлар Союзы героен бирә. Бу СССР халыклары арасында 4-нче урында, руслар, украиннар, белоруслардан кала 4-нче урынны алып торабыз. Бөек җиңүгә бик зур эшне тылда эшләүчеләр кертә. Менә Рамил Рәшит әйтеп китте, безнең әбиләр, бабайлар, балалар, сугыш балалары фронтка икмәк, ит, сөт җитештереп затып торалар. Татарстаныбыз корал, самолетлар 10 меңнән артык П-2 дигән бомбардировщиклар хәзерләр. Ул һәрбер сугышта катнашканның 6дан берсе. Снарядлар, бомбалар, киемнәр, нәрсә генә ясамый 600 төрле продукция ясый Татарстан. Авыл хуҗалыгы фронтка 131 мең тонн пот икмәк, 39 миллион тонн пот бәрәңге, 56 миллион пот ит, 200 миллион литр сөт бирә. Сугыш ветераннарына, тыл ветераннарына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ходай Тәгалә безнең балаларга, оныкларга, булачак поколениягә менә мондый сугышларны бирмәсен. Исәнлек, саулык телим сезгә. Җиңү бәйрәм белән бик зур рәхмәт. Бу буын кешеләренең батырлыгына соклануыбызның шиге юк. Алар кичергән авырлыкларны, аларның язмышын күзаллап, бүгенге тормышыбызга нәтиҗә ясарга, гыйбрәт алырга тырышабыз. Тәбрикләү өчен сүз Татарстан Республикасының Сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Рашид улы Абашевка бирелә. Рәхим итегез. Добрый день, уважаемые балаклавчинцы. Разрешите поздравить вас с нашим великим праздником, Днем Великой Победы в Великой Отечественной войне. Разрешите исполнить почетную миссию и зачитать обращение президента Республики Татарстан Рустема Нургалиевича Минниханова в связи с 76-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Дорогие татарстанцы, уважаемые фронтовики и работники тыла, от имени Государственного совета, правительства Республики Татарстан и от себя лично
Поздравляю вас с 76-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Незабываемый день 9 мая навсегда вписан в прошлое, настоящее и будущее нашего многонационального народа, несокрушимого российского государства, всего освобожденного человечества. Тому, что есть у нас жизни, свободы, независимости любимой страны, мы, представители послевоенных поколений, обязаны героическим советским воинам и миллионам тружеников, ковавших в тылу оружие победы. Великая Победа стала символом беспримерного мужества, самоотверженного подвига, духовного единства и торжества высоких идеалов добра и справедливости над силами зла и преступной идеологии нацизма. Оплаченная огромной и невосполнимой ценой, она является для нас нравственным эталоном гражданственности и патриотизма. Служа решительным предостережением всем тем, кто мечтает вновь ввергнуть мир в кровавую пучину войны. В сплоченных рядах защитников Родины героически бились свыше 700 тысяч наших земляков, более половины из которых полегли на полях сражений, погибли в лагерях смерти и умерли от ран в госпиталях. Никогда не померкнут в наших сердцах славные подвиги Мусы Джалиля, Михаила Девятаева, Магубы Сыртлановой, Петра Гаврилова, Ганиса Фиулина, Бориса Кузнецова, Гази Загитова, Михаила Симонова и других татарстанцев. В этот светлый день мы низко склоняем головы перед павшими героями и жертвами войны, отдаем дань уважения труженикам тыла. Время неумолимо. Уходят в вечность герои, передавая эстафету героических свершений молодежи. Яркими свидетельствами живой связи поколений стало активное участие татарстанцев во всероссийских акциях «Георгиевская ленточка», «Бессмертный полк», поисковом движении «Снежный десант» и проекте «Книга памяти». Уверен, что в дальнейшем военно-патриотическая работа в нашей республике будет прирастать новыми созидательными делами. Сердечно желаю нашим дорогим ветеранам долголетия, благополучия, всем татарстанцам чистого мирного неба, счастья, здоровья, успехов в труде и учебе. С праздником, дорогие друзья, с Днем Победы! Президент Республики Татарстан Рустем Нургалиевич Минниханов. Дорогие татарстанцы, дорогие балтасинцы, всем хорошего, светлого праздника, чистого, мирного неба и крепкого здоровья. Поздравляю вас еще раз с праздником. Құтлау үшін сөзіне район хәрби комиссары Васил Нәжметтинұлы Валиевқа берілі. Рәхим етіңіз. Hürmetli сугыш һәм тыл ветераннары, солдат хатыннары, сугыш елы балалары. Сезне Россия Федерация обороны министры, Татарстан Республикасы хәрби комиссары һәм Шәмхсән үз исеменнән Улы бәйрәм Бөек Ватан сугышында җиңү яулау көне белән тәбрик итәм. Җиңүнең 70 еллыгы белән котлыйм. Җиңү көнен бәйрәм иткәндә biz Büyük Vatan Сугышы ветераннар алдында баш иябез. Барлык совет халкы дәһшәтле сугыш елларында ватан азатлыгы өчен үз-үзләрен аямыйча көрәштеләр. Күбесе яу кырында мәңгегә ятып калды. Тылда калганнарның җилкәсенә сугыш авыр йөк булып төште. Барысы да фронт өчен, җиңү өчен дигән сүзләр артында гади совет халкының büyük хезмәте тора. Бу авыр сугыш еллары безнең хәтердән бер кайчан да китмәс. Әтиләребез, әби балаларыбызның сугышка керткән өлешен мәңге истә тоту, киләчәк буыннарга җиткерү ул безнең изге бурычыбыз. 9 май җиңү көнендә сугыш кырында ятып калган миллионнарча совет солдатына тылда хезмәт иткән һәм җиңүне якынайтуга изге өлешләрен керткән ветераннарыбызга һәйкәл булып тора. Бүген тыныч, якты тормышта яшәүбез белән без өлкән буын ветераннарыбызга бурычлыбыз. Кадерле сугыш һәм тыл ветераннары, солдат хатыннары, сугыш елы балалары, барыгызны да
büyük җиңү көне белән котлыйм. Төннәрегез тыныч, көннәрегез якты булсын. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, кадер хөрмәттә яшәвегезне теләп калам. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле райондашлар. Рәхмәт. Дәһшәтле сугышның онытылмас истәлекләре, дошманны җимереп, 40 үлемне җиңеп, үлемсезлек яулаган батырлар ядкәре халкыбыз хәтерендә бер кайчанда жуелмый торган хатирәләр. Хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар. Туган илебез азатлыгы өчен сугыш кырларында ятып калган якташларыбыз, туган илгә исән-сау әйләнеп кайтып та, бүгенге көндә арабыздан киткән сугыш ветераннары истәлегенә чәчәкләр салыйк. Син танкта яндың, суда баттың, фашистларның бирдең кирәген. Кем булсаң да соңгы сулышкача ватан белән иде йөрәгең. Мәрмәр һәйкәл якты истәлекләр, яңаралар кабат хәтердә. Яу кырыннан гүя эндәшәсең, улларыңны ватан хәтерлә. Күрәсеңме әнә, бер минутка тыгыз сафлар тынып калалар. Бар Европа буйлап яшьле күзләр, кызыл кәнәферләр салалар. Миллионлаган ятим кабереңне әтисенеке дип санады. Сөйгән ярлар көтте, күпме кызлар, насыйпларын күрә алмады. Бүгенгеләр барыр сукмакларын, синең үргәнеңдә билгели. Синең билгесез булып саналсаң да, батырлыгың илгә билгеле. Җиңү яулаганнар бу батырлар безгә тыныч тормыш биргәннәр. Гел кояшлы, аяз булсын күкләр, якты булсын көннәр дигәннәр. Тик күпләрне җиңү юлларында башын салган чит ят җирләрдә. Гәүдәләре анда, исемнәре онытылмый безнең телләрдә. Исән картлар арабызда әле, шеш кашларын көмеш бәс сарган. Авыр еллар горур йөзләрендә тирән сырлар булып уелган. Мең рәхмәт сезгә, ветераннар, кичкән өчен авыр көрәш юлын. Ватан өчен җанны кызганмаска, сездән үрнәк алсын яшь буын. Имин булсын, тыныч булсын еллар, бер кайчанда күрмик сугышны. Олы хөрмәт белән баш иябез, яктыртучыларга тормышны. Алсу гөлләр бүләк итәбез сезгә, җиңү көне белән батырлар. Исәннәр дә, үлгәннәр дә безнең күңелләрдә сүнми балкырлар. Мәңге яшәр безнең батырлар. Сугышта үлеп калган райондашларыбыз истәлегенә куелган һәйкәлдә олы хөрмәт, җан җылысы белән сугарылган чәчәк бәйләмнәре урын алды. Әйтерсеңлә һәлак булганнарның җаннары бүген безнең кайнар сулышны тоя. Бер минуттан калыйк та һәлак булганнарны искә алыйк. Стандарты фронтов Великой Отечественной войны на аллею героев внести!
шагом, прямо шагом, марш! Кругом! Прохождение мобильных колонн, прохождение легендарных видов вооружения и военной техники. Головная машина, марш! Пешие парадные расчеты, становись! Равняйсь! Смирно! По расчетам! Дистанция 20 метров! Равнение направо на ветеранов! Знаменная группа прямо! Шагом! Марш! Колонна башында запастағы офицерлерден тұрған байрақшылар атлый. Олар қолында бүген Ресей, Татарстан, жеңу байрақлары айрыша ғырур җилберди. Тантаналы хәрәкәтне Бөек Ватан сугышы солдатлары формасыннан Балташ гимназиясе укучылары дәвам итә. Бүгенге тантанабызның махсус кунаклары Киров өлкәсенең Мирный бистәсендә урнашкан 71-316 номерлы хәрби бүлектә хезмәт итүче районыбызның Бөркеттә егетләре мәйдан буйлап ғырур атлый. Коломнаны Афганстан Демократик Республикасында сугышчан хезмәтләрдә катнашкан ветеран сугышчы интернационалистлар тулыландыра. Алар артыннан Төньяк Кавказ регионында барган хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан ветераннар мәйдан буйлап үтә. Тантаналы хәрәкәтне хәрби десант гаскәрләре хезмәте ветераннары дәвам итә.
Meydanğa şik buyuk askerleri hizmeti veteranları kire. Meydandan harbiy havo askerleri xizmati veteranlari o'tdi. Tontanalı hareketni harbiy dengiz floti xizmati veteranlari davom etdi. Kolonnada odatdan tış hallar ham tabiiy balo qazolar uyushmasi otryadi otlaydi. Meydan bo'ylab jamoat tartibini saqlaw bo'yicha Yoshlar birlashmasining Boltash o'zagi Forpost uyushmasi otryadi o'tdi. Meydan o'rtasidan Boqiy Ziyatdinov ismidagi Qoradog'on gimnaziyasining yo'l armiya bolalar yosh o'smirlar harbiy patriotik harakati otryadi otlaydi. Tontanalı hareketni kadet korpusi formasidan Boltash o'rta maktabi o'quvchilari davom etdi. So'nggi kolonnani Nurma o'rta maktabi o'quvchilari tamomlaydi. Всех участников торжественного прохождения благодарю за службу. Вольно! Tarix bizmanini solib o'lchaganda o'tgan vaqt bir mezgilgina. Ammo yil o'zgan sayin buyuk jingubizning ahamiyati hechkinada kemirga tegish tugul. Kirisincha, u tog'inda ma'noliroq, ulug'roq, tog'inda darajaliroq bayram tusi olirga tegish. Planetada bayram, ig'izig'i, kimdir yili, kimdir suyini, 76 yil ilk shunday yo'q yoz, jingu olib kelgan bu yerga. Planetada bayram, kirpiklarda shodlik yashay, qo'yishaq tugilib. Jinguvchilar bo'lib yashik yerda jingu shodlig'ina ko'milib. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были весны, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Возвратились вы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Это день победы, ворона права. Это праздник седьмою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Это день победы, ворона права. Это праздник седьмою на листах. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы.